King idil yarından isken sağcı Yollarga şeşekler sibeli Ak bulup saf bulup iste kalsın Kazanның kadirli kişileri Ak bulup saf bulup iste kalsın Kazanның kadirli kişileri Halkımız Sandуғаш тиббейлеген жыршы, артистка, композитор Сара Садыкова өзінің ижад ғұмырында көп мехнетлер көрді. Ешқына оның талантын инқар етіп түбенсеттілер. Штат қысқарту деген мәкірлі сылтау табып, оны опера театрынан һәм филармониядан іштен шығарып ташладылар. Ұзақ yıllar ол бір қояда эшләмичә, тамақ туйдырырлықта ақшасы булмыйча илміріп жүрді. Яш вақытларында жырлап радио фонотекасына яздырған бик көп язмаларын яндырдылар. Яш, саф, нәфис тавышы белән жырлаган искиткеч матур, моңлы жырларының язмаларын яндырып юкка чыгарырга, шундый коточкыч эшне башкарырга кемнәрнең кулы баргандыр. Урта һәм өлкән буын татар җырчыларының күбесе без Сара Садыкова калфагы астыннан чыктык ди. Бу сүзләрдә хаклык та бар. Чөнки күбесен чынлап та Сара апаның моңнары җырчы буларак халыкка танытты. Хәер, үзем дә сәхнәдә беренче адымнарымны Сара Садыкова хорында башлап җибәрдем. Спартак аяк киеме фабрикасының Казанның Бауман урамындагы клубында эшли иде ул хор. Мин ул чакта халкыбызның сөекле композиторының әле узган гасырның 30-нчы елларында ук иң күренекле җырчыбыз булган Татар Сандугачы дип йөртелгән Сара апаның ни өчен кичкенә генә бер клубта үзешчән сәнгать белән шөгыльләнүен аңламый идем. Ә ул бу эшкә гаҗизлектән бүтән җирдән дә куылып эшсез калганнан соң алынган икән. Аның бит тормыш юлы да куылудан башланып китә. Фатиха Аитова мәдрәсәсеннән аны җырлаганы өчен куалар. Кыз балага килешми. Әлбәттә, соңыннан кире чакырып алалар. Сара мәдрәсәне уңышлы гына тамамлап чыга. Казан педагогия техникумын тамамлый. Җырының иң күренекле артисты һәм режиссеры Газиз Айдарскийга кияүгә чыгып, Мәскәүдәге эшче татар театрына актриса булып китә. Шул ук чорда Мәскәү консерваториясендә укый. Әмма Газизе вафат була. Эшче театры ябыла һәм ул янә Казанга кайта. Татар дәүләт академия театрында уйный башлый, җырчы буларак концертлар бирә. 3 елдан 36 елда инде былай да консерватория тамамлаган профессиональ җырчыны янәдән Мәскәүгә татар опера студиясына укырга җибәрәләр. Күрәсең, Казанда ул кемнәргәдер бик ошап бетми. Мен Сара апага сорау бирдем. Кемнәр кыерсытты соң сезне? Дигән сорауга ул менә мондыйрак җавап бирде. Телем өчен дип телен чыгарып күрсәтә. Әнә шушы телем өчен. Сугыш вакытында опера театрында эшләгән вакытта җыелышларда Сара ханым җитәкчеләрен тәнкыйтьләп чыгара. Сез бурон белән калдыгыз сугышка бармыйча. Без ирләребезне сугышка озаттык. Кайсы хәлә, кайсы гарипләнеп кайтты. Аш утыралар балалары, аш сез монда тук яшисез, халык турында кайгыртмыйсыз дип чыгышлар ясый. Әлбәттә бу инде театр җитәкчеләренә ошамый. Кемгә ошасын инде шундый турын чырайга шәпәп турысын әйткән Сара Садыкова әлбәттә сөйекле була алмый. Композитор Нәҗип Җиһановның хатынына язган хатында мондый юллар бар. Бүген Сара Садыкова концерты булды. Бу инде без 5 ел элек белгән Сара түгел. Аның шәүләсе генә. Сулышы начар, ритмы юк,
Югары ноталар хакында әйтеп тә тормыйм. Халык җырларын әйбәт кенә җырлады. Шуңа күрә башка бер фикер килде. Ул бары тик халык көйләре генә башкарырга тиеш. Бу инде хөкем карары. Күп тә үтми, Сара Садыйкованы опера театрыннан кыскарталар. Шактый вакыт эшсез йөргәннән соң гына филармониягә алалар. Анда да әле бер шарт белән Татарстанда җырламаска, концертлар белән бары тик чит төбәкләрдә генә йөрергә. Бөтен Советлар Союзын әйләнеп чыга җырчы. Шулай да кадерен белмиләр. Моннан да кыскарталар. Опера театры исә бөтенләй партия теркәлүеннән дә төшереп куя. Менә шул теге опера театрынан аны инде партия хисабыннан да төшереп калдыралар. Ул кая барып бәрелми, композиторлар берлегенә алмыйлар моны. Шуннан соң ул Язучылар союзы берлегендә партия хисабына кирип теркәлде. Bütün җыелышларда ул һәр вакыт төгәл рәвештә килеп утырып, актив рәвештә язучыларның тормышына катнаша торган иде мәрхүм. Бер яктан карыйсың, халыкның иң сөекле композиторы. Икенче яктан карыйсың, бөтенләй сан юк үзенә. Гел кыерсыталар. Мен шулай бер мәл рәисин бу вакытта Назип Жиганов, Назип Аязович миңа алабашын кичәйтеп киңәшә. Мин бераз гаҗәпләнеп калдым, нинди мәсьәлә. Менә дигән Сара Садыйкова мәсьәләсе күпләр ди. Бу мәсьәләне күтәрәләр. Ничек итик, ни хәл итик. Мәтәм Назип абый, алыгыз. Сезнең бит булай да дошманнар күп. Шул хәтле күп таләптә булгач, мен әйтәм, дәресен сиздер аңламаслар. Уйлап торды да әйтә, устав битти. Мен уйлап алдым да, бик тиз генә мәҗбүр әйтәм, яңа уставта безнең сез үзегез тавыш биреп кабул иткән уставта бер параграф бар. Әгәр дә ки композиторның әсәрләре, композиторның иҗаты киң җәмәгатьчелек белән хупланган, кабул ителгән, искәрмә рәвешендә алырга мөмкин дигән менә шундый бер параграф бар анда. Бер вакытны, бер заман менә шундый шатлыклы хәбәр алдылар. Сарапа хәтерлим бик яхшы, менә килеп керде безнең берлек бинасына. Кулында зур чәчәкләр бәйләнеп ату. Инде йөзе кояштай балкыган иде. Өлкәнәеп беткәч кенә халык таләбе буенча композиторлар берлегенә алыну Сара апаны сөендердеме икән соң? Ул бит гомере буе җылы сүзгә мохтаҗ булып яшәгән. Сара апа күп кыеннар күрүгә карамастан, ул шул кадәр шат күңелле иде, көр күңелле иде. Ялгыз калганда җылагандыр бәлки. Һәм ул шулай булган да. Аны менә бер хатын укып китим әле сезгә. Шул хаттан аның халәте аңлашылыр да. Менә бу 1966 елның 22 июнендә Казаннан Апаска журналист Мәрди Рафиковка язган, үз кулы белән язган хаты. Мәрди туганкай, мин мактаулар ишетергә өйрәнмәгән. Гомер буе халыкка хезмәт итеп, аны гадәттәге бурычым итеп кенә карап, сәнгать юлында күп михнәтләр чиксәм дә, һаман кешеләргә тормышка мәхәббәт белән, ачык йөрәк белән гомер иттем. Мине кыерсытулар бик күп булды. 39 елны Татарстанның атказанга исемен биргәннәр иде, шуннан бирле мине искә алган кеше дә булмады. Хәзер сәхнәдә 5 ел эшләп тә бала чагалар халык артисты исемнәрен, РСФСР исемнәрен алып бетерделәр. Мин ничә еллар бирле пенсия документларымны таба алмыйча каңгырып йөрим. Наконец, мәрхәмәтләре килеп, мине Татарстанның персональныйына чыгардылар. Сез беләсезме, Наны? 40 ел сәхнәдә, вообще бөтен гомеремне сәнгатькә биреп, югары музыкаль белем алып, бөтен Советлар Союзында җырлап йөреп, актык гомерендә 60 сум персоналга чыгып, әле һаман хезмәт күрсәтеп торганда, әлбәттә бик обидно. Менә шундый кыенлыклар белән ул бик озын гомер кичерде. Әле җитмәсә,
шәхси тормышында да бәхет юк. Ире Газиз Айдарский яшьли тол калдырып, үпкә җиреннән вафат була. Aziz Aydarskiy Мәскәүдә 30 елны 30 октябрьдә иртәнге сәгать 6-да дигән инде больниста. Аны күммәделәр, аны Муса Җәлил крематорийга кремация ясадылар. Яндырдылар. Ул крематорийда булганда мин карап тордым. Әле бала вакыт идем. Менә шундый занавеска ачыла идәндә. Аннан соң әкертен генә гроб менде. Аннан соң инде шул занавеска дигән шикелле әйбер инде ул, белмим нәрсәдер. Ябылды әкертен генә. Шул гробка әнкәй егылды. Менә кичкә аны аннан келіп тұтып алдылар. Шуннан окончательно ябылды инде. Шулай бер. Последний раз, по-моему, кайттым каникулга Ленинградтан. Анда безнең аңарга квартира бергәннәр, Горький урамы 17-нче йортта. Шунда бер ир кеше бар иде. Ул ир кеше музыкант, скрипач оперный театрда. Алар бик дус булганнар. Аннан соң ул җыенып әнкәй өенә килгән инде. Шулай бергә тора башлаганнар. Юлий Крещен у нас. 39-нчы ел була бу. 41-нче елны ул армияга китә. Сугыш башлангач. Шуннан ул кайтмый. Бала чагын Ленинград балет училищесында гел гастрольләрдә йөргән әнисеннән читтә уздырган Әлфия Айдарская бүген Сара Садыкованың ядкәрләрен барлый. Музейлар ача. Алардагы һәр экспонат олуг композиторның җылысын саклый. Сара Садыковаларның Казандагы нәсел нигезе әле дә исән. Кайчандыр хәлле сәүдәгәр салдырган йорт Бишбалта бистәсендә тора. Бүген анда инде читләр яши. Әлфия Айдарская бала чагы узган урамнарны еш урый. Үткәннәрне искә алып йөри. Биредә һәр пишмактан Сара Садыкова карап тора сыман. Апас районында, Тутай авылында да еш кунак ул. Монда якташлары композиторга музей ачып куйдылар. Сара апаның туганнан алып соңгы көненә кадәр төшкән фотолары, кулланган җиһазлары, әсбаблары биредә саклана. Мин монда кайткан сайын әнкәйенә кайткан шикелле. Бу менә әнкәйнең баласы. Бу менә бу ковер ручной работы диләр. Ансы сугышка хәтле Ташкент татарлары подарит иткәннәр аңарга. Тутай музейында бер кызыклы хат саклана. Ул профессор Мөхәррәмовка адресланган. Сара ханым анда үзен Татарстан сәнгать әһелләренә багышланган энциклопедиягә кертмәүләренә үпкә белдерә. Моңа каршы профессор җавап бирә. Имеш, урын җитмәгән. Тумышы белән Казанныкы булса да, Апас районының Тутай авылын үзенең төп нигезе дип саный. Кайгыда да, шатлыкта да Тутайга кайтып китә. Кешеләрдән качып, үзем генә табигать белән сөйләшеп, серләшеп, күземнән яшьләр агызып, күңелемне сафландырып, бик күп килер. Сара Садыкованы куулар гомере буе зәрлекләп килә. Аны хәтта яшәгән 4 фатирыннан да куып чыгаралар. Кичкенә кызы Әлфияне җитәкләп, ул бер йорттан икенчесенә күчеп йөрергә мәҗбүр була. Бар тик өлкәнәйгән көнендә генә
Нариман һәм Татарстан урамнары кисешкән урындагы йортта фатирга тиенә. Картлыгын ул мөхтәрәм кеше булып каршылый. Тик үзе үлеп 2 көн үтүгә райкомнан 2 кеше киләләр дә бу фатирның ачкычларын алып чыгып китәләр. Әлфия Айдарская бары әнисенең мирасын гына күчереп өлгерә. Бит ул анда музей ачарга тели. Как раз язган гына иде әле Иделсу агатырыны. Ул шул концертта Гөлшат аны алып чыкты сәхнәгә. Мин за кулисами торам. Мин просто әйтәмеш, күз яшьсез генә җыладым шул хәтле. Менә егылмасын гына дип сәхнәдә. Аны бит инде Гөлшат тотып тора алмый. Ул менә шунда йырлады бер куплет Иделсу агатырыны. Бер куплет җырлады. Ну, халык сразу басып кул чаптылар. Мин сезне шул хәтле яратам, мин шуның өчен килдем дә сезнең яныгызга ди. Шунда мин просто җырлап җибәрдем. Аннан соң больницага салдылар. Операция ясаган врач әйтә, Саргаевның сезне ди ничек ди, май бәйрәменә хәтле салыйкмы ди, или май бәйрәменнән соң ди. Ул әйтә, давайте май бәйрәменә хәтле ди, чтобы все закончить, бәйрәмнән соң чыгарга ди. Минем ди предстоит минемдә юбилеемдә, минем барасы бар, элек Тутайга кайтам. Андагы мунча кереп, андагы тыкмач ашап, врачлар алар бер нәрсә аңламыйлар ди, монда минем бөтен әйберем бетәр ди шунда. Аны салдылар бәйрәмгә хәтле. Ну, бәйрәмгә хәтле бер нәрсә эшләмәгәннәр инде әлбәттә. Мин анда идем, больниста аның белән бергә тордым. Миңа әйтә, кызым, миңа нотный бумага китерди. Минем дә ишем тулы музыка ди. Мин инде ойлайм инде, нинди нотный бумага булсын инде, карандашты татарга хәле юк. Әлфия дип бик каты итеп кычкырды. Мин янына килдем. Ул нәрсәдер әйтмәкче иде, таки бер нәрсә әйтә алмый. Шулай торып, фактически мин аның актык секундларын күргәнмендер. Мен Казанның Сара Садыйкова исемен йөрткән урамында басып торам. Менә аның соңгы елларда яшәгән йорты. Кайчандыр менә бу диварга композиторның сурәте төшкән элмә такта куйганнар иде. Бүген ул юк. Төсле металл җыючылар урлап киткән. Исемен дә нинди урамга куштылар бит әле аның. Элеккеге Нариман урамын урталай бүлделәр дә иң пишрак, җимерек өлешенә милли сандугачыбыз исемен бирделәр. Нигәдер завод-фабрикалардан гына торган, бер очы белән яман исләр чыгарып торучы хим-комбинатка килеп төртелүче бу урамга моңлы җырлы исем килешми кебек. Әле бит аның исемен дә дөрес язып куя алмаганнар. Сары Садыйковый урамы дигәннәр. Әйтерсең лә, бөек композиторыбызны әле дә рәнҗетүдән туктамыйлар. Эй, язмыш, язмыш, туган җиременең, тугашта кергән миңа үстүсү. Кая барсам да мин шат канатлы, ирекле азат һаман үз кеше. Кая барсам да мин шат канатлы, ирекле азат һаман үз кеше. Эй,
yazmış Tilemim başka bir şeyni Min üzeyimden ayırma minne Tuğan ilimden Qaray kemegim Sütlü şeyimden ayırma minne Tuğan ilimden Qaray kemegim Sütlü şeyimden